ышанмыйм. Кая куйдың син аны? Котлыбай! Мин санаторийдан ак бүз атымны күрәм дип кайтам. Ә ул юк. Кая куйдың дим мин сиңа? Тынычлан әле. Белмим, бер нәрсә алып кайт атны. Эх, Котлыбай! Син моны юри эшләгәнсең, мине үтерер өчен эшләгәнсең. Кайда ул ак бүз ат? Мин бит аны сине уйлап. Мин бер нәрсә дә белмим, акчасын илт тә атны алып кайт. Ни бит, аның бит акчасы бетте. Ничек бетте? Ат акчасымы? Әйе. Менә, менә бер атна элек Әйе. кызыбыз Октябринаның улына 40 яшь тулды. Миңа бирмәгән 100 тулсын, бернәрсә белмим, атны алып кайт дим мин сиңа. Менә аның юбилеена, менә аның юбилеена матай бүләк иттем! Матай! Әйе. Инде! Ат акчасынамы? Әйе, икебезнең исемнән дә. Эй, җүләр! Бернәрсә дә белмим, матайны илтеп сат, атны алып кайт. Ни бит? Ни? Аны бит... Нәрсә, әйтеп бетер, нәрсә, нәрсә, ни? Аны бит, аны бит суяр өчен! Нәрсә? Суяр. О, Хода! Райондагы икенче атлы өлгернең төкеме. Ит өченме? Да, син моны җүл эшләгәнсең, мине үтерер өчен. Максатыңа ирештең. Котлыбай, Котлыбай дим. Менә атны үтердең, хәзер Котлыбайсыз да каласың, мин үләм. Ни сөйлисең син? Тукта, зинһар. Йо, мин үләм, бар, председательгә әйт, кабер казысыннар. Муллаганы да чакырырсың, ясин укырсыз. Котлыбай, тукта, зинһар. Миңа иркенләп үләргә вакыт бир. Эй, Ходаем! Я, Ходаем! Чынлап сөйлиме бу моны? Әллә мине куркытырга гына телиме? Юк! Ул нәрсә уйласа, нәрсә эшләсә җиренә җиткерде. Әйе. Эх, үлә бит инде бу болай булгач. Үлә, нишлим соң? Мулла чакырыйм микән? Әни, әни, исәнме әни? Эй, кызым, исәнме? Октябрина, исәнме? Эй, бик әйбәт булды әле килүең. Эй, Әти кайттымы? Эй, кайтты инде, кайтты, кайтмый кая барсын? Шуннан нәрсә ди? Нәрсә ди? Эй, бар икән әле күрәселәрем. Әллә бик ачуланамы? Эй, биясе бик әйбәт иде бит. Ул кырмызы каймак кебек әйттем мин сиңа. Сатма, сатма, әтиең ачуланыр, гафу итмәс дидем. Тыңламадың. Бөтен кирелеге өчен үч алдым. Мине пенсиясез калдырган өчен яшәсен атсыз. Тик әлегә син аңа әйтми тор, Октябрьне сатты дип. Бәлки акылына утырыр. Эй! Үзем саттым дидем дә бит инде. Ярый ла шушы хәтле хәлләрдән соң берәрсенә изгелек эшләсә. Эшләр, нигә эшләмәсен? Ул бит минем нинди хәлдә калганымны күрә. Эй, кызым, изгелекне аны игелек кенә тудыра, ә явызлыкны, явызлык. Әнә, үләм дип өйгә кереп китте. Үлсен, аңа шул кирәк. И, кызым, ул бит синең әтиең! Әти! Әти, имеш! Алтмышка җитәм бит инде, һаман пенсия алмыйм. Ул шуны эшләр иде, җайлар иде. Соң, кулыннан килсә дә. Килә! Ничек кенә килә әле. Райсовет рәисе бит аның фронтташ дустының улы. Шуңа барып ипләп кенә сөйләсә, кызым гомер буе колхозда эшләде. Документлар янды. Аның белән эшләгән кайберәүләр үлде, кайсыберләре күчеп китте дисә, эшлә инде шул балага пенсия, азаплана дисә. И, менә үзең дә бит, киләсең дә сөйләшә белмисең, эт кебек талаша башлыйсың. Талашам шул. Чөнки җаным сызлый минем. Ул бит кешечә яшәргә бирмәде. Сиңа да, безгә дә. Ул бит ат алкоголигы. Алкашта бер айный. Айга бер генә ай булса да кешечә яши. Ә бу көндез ат, төнлә ат. Кыз баланың атка атланып, сабан туйда чапканын кайчан күргәнең бар? Ул бит безне менә шундый чактан тиргәп, тукмап, атка атландырып, әйдә! Ә егетләр бездән көлә иде. Атлы казак дип. Гарьлегеңнән үләрсең, валлахи. Саттым шул. Яшәсен атсыз. Ичмаса картлык көнеңдә тынычлык бирер. Күпме була инде? Эй, Акбузатым. Былтыр колхоз көтүенә кушкач та миңа үпкәләгән ипи сузгач ипине алмый, башын читкә бора. Элек бәләкәй генә бер ипи кисәге бирсәң дә, рәхмәт яудырып кулларыңны ялый иде. Ә монда ит өчен. Эй, Акбузатым. Мине хыянәт иткәндер уйлагандыр инде бахыркаем. Әти, исәнме? Өйнең яме бетте, кояш сүнде. Әни сине үләргә кереп китте дигән була тагын. Ә, минем үлемне теләгән идегезме? Юк, хәзер мин сезгә үч итеп үлмим. Әй, әйбәт бит инде үлмәгәч, әти, әйбәт. Әйбәт. Мин өйләнәм. Ишеттеңме? Нәрсә? Өйләнәм. Кемгә? Мәрхүм Галинурның хатыны Шәмсебикәгә өйләнәм. Эй, Котлыбай, ипләп, кешеләр ишетә күрмәсен. Ишетсеннәр! Эй, кешеләр! Мин өйләнәм, иртәгә туй. Әти, ни эшлисең? Өйләнәм, Шәмсебикә! Ул акылдан шашкан. Шәмсебикә ни, мәллә катыранган инде. Нишләп озак чыкмый торасың? Эй, кем ул инде? Кем кычкыра шул хәтле? Мин? Нишләп чыкмый торасың? Колагың катландың әле. Менә әйрәнбикә ясап ятам бит, аны өзәргә ярамый. Нәрсә ясыйсың? Әйрәнбикә дип, әйрәнбикә. Борынгыча итеп әйтсәк, физкультура була инде. Алайса менә фигурам бозыла башлады. Тфү, фигура! Аэробика диген ичмасам, карт тиле. Котлыбай да кайткан икән, ни хәлләрең бар, кайчан кайттың? Әйбәт кенә дәваладылармы? Санаториядә. Әй, анда барган мин җүләр. Ни, файдасы тимәдеме әллә? Әй, куй әле син аны. Дөлдөлнең хәле ничек? Кемнең? Атаңны сорыйм, колак. Бәй, аңа ни булсын? Әй, менә шул Галинурың үлгәннән бирле бер нервың да калдырмады инде, каһәр суккыры. Әллә авырып киттеме? Авырмый, авырса ичмасам, мул кыргыры. Син, Шәмсебикә, Дөлдөлгә сүз тигермә. Юк инде, сүз тигермим. Мин бит аны яратып кына әйтәм шулай дип. Ул бит Галинурымның истәлеге, төсе. Юк, ул бит районда бер ат. Тукта әле, Котлыбай, нигә сорыйсың әле Дөлдөлне? Эш шунда, Шәмсебикә, мин сиңа өйләнәм. Нәрсә эшлисең? Өйләнәм дим. Әй, Котлыбай күрше, куй әле, көлмә әле тол хатыннан. Болай да бер ялгызым шушы дөньяны ничек алып барырга белми азапланам. Аны Закирҗан да күчеп кайтмыйм ди. Теге кош-кортларны карашырга берәр бабай булсачы дип шунда көне-төне Ходайдан сорыйм инде үзем. Соң мин сиңа әйтеп торам бит инде, өйләнәм дим. Дөньяңа да, балаларыңа да, үзеңә дә карармын. Бик әйбәт булыр. Җир бит. Син шуңа кияүгә чыгарга ризамы? Нигә риза булмаска? Алам дип торган кеше барында риза. Ай. Бар әле син, кайтып кит әле. Аның бит законный хатыны бар. Атсыз хатын законны була алмый, юк. Әйе. Ул атын саткан бит. Ә менә аның аты бар. Анда безнең эшебез юк. Икенче бабай тап. Әйе, табарсың. Бар, ана чыгарып ташлаганнар ди урамга. Менә минем өемә бөтен дөньясын ташлап кем күчеп килсен инде? Дивана, әти бит атыңа өйләнә, сиңа түгел. Ничек инде атыңа? Шулай, Шәмсебикә, мин атсыз тора алмыйм. Э. Миңа әбиле ат кирәк, әй, атлы әби кирәк. Э, шулай диген, алайса котны алдыгыз. Болай булгач, Дөлдөл синеке, Котлыбай. Рәхмәт, Шәмсебикә. Оятсызлар сез. Әни, әни. Ничек булса? Ни булды, кызым? Өйләнсәләр берәр нәрсә эшлә инде. Эй, кызым, мин ни генә эшли алам соң инде? Атны сатканда уйларга иде. Шәмсебикә ана ялгыз булса да атны сатмаган. Ә син? Тукта әле, Балбикә, ахирәткәем. Менә минем дә хәлләремне кер инде. Галинурым үләр алдыннан бит ул менә мин аңарга бит әйттем, шушы нигезне дә, шул малларны да таратмам дип. Ә көчем җитми. Ул бит аннан соң Дөлделгинне карарга бит әле достоин ир дә кирәк. Ул бит гади генә ат түгел, районда берәү. Ә Котлыбай ат кадерен белә. Кем куша сиңа ат тотарга? Сат та котыл. Максат, бер атымның башына җиттегез. Монысына кулыгыз җитмәс. Шәмсебикә, хатын, бер малыңны да сатмыйбыз, барысы да үзебезнеке. Эй, рәхмәт төшкере, сатаммы соң? Әле Закирҗан да шәһәрдән хат язып салган. Дөлдөлне тиз арада сат, миңа акча кирәк, дигән. Сатаммы соң? Сатмыйм, ул бит Галинурымның төсе. Вай, афәрин, Шәмсебикә дә булсын, сатсын да ди. Бу җүләр түгел инде. Балбикә, Нигә мыскыл итәсез соң сез? Ичмасам үлүемне көтәр идегез. Күп калмагандыр, бер айлап булса булыр. Аннан соң рәхәтләнешеп. Әни, җансыз сез! Туктале, Балбикә, ахирәткәем, син каршымыни аның өйләнүенә, ә? Юк, шатлана! Соң, мин бит Котлыбай минем хәлемә кергән икән дә, Балбикәне күндергән икән дип уйладым. Болай булгач ничек була соң инде? Ничек булсын, аны аерам, сине алам. Менә граница, шуның тыягына сыңар аягыңа да атламыйм. Вай. Туктале, Котлыбай. Болай булгачтын, бу ике дөнья да синеке була бит инде. Йә икебез белән дә яшисең, ике дөньяны да алып барасың. Йә мин риза түгел аңа. Бәй ничек инде? Болай булгач минем ике хатын буламыни инде? Әйе. Эй, аның белән бер көн дә тормам дигәнем, ярар, икегез белән дә тормам. Вай, карт уйнашчы. Ул бит көлә синнән, әнием. Эй, ул бит гомере буе шундый булды. Атны сатканда уйларга юк утырды. Ярар, Балбикә, мин белә белгәннән бирле шул сарансың бит инде. Шушы 80 яшьлек картыңны жәлләп, җылап торган буласың. Шунда төннәрен минем янга кереп, аркамны җылытып ятса, берәр җире кимер дип беләсеңмени? Соң ул бит минем бабай Шәмсебикә! Атны сатканда уйларга юк утырды. Сиңа җәза бу, явызлыгың өчен. Шәмсебикә, Дөлдөл кайда? Кайда булсын инде, янында ашап йөридер. Чорлымы соң? Соң, чорлы булмаса, ул бит районнан ярты сәгатьтә чыгып югала. Синең солың бармы соң? Юк. Бәй, син аңа кич кайткач солы бирмисеңмени? Бит син бирим инде колхозда булмаганны. Эй, җүләр, атка бит солы кирәк, кич кайткач бирергә. Соң, тукта әле, Котлыбай, ник шулхәтле борчыласың? Ул бит юлыңда туеп кайта. Туя атаң башы. Солы ашамаган ат, ат түгел инде ул, сыер ул. Ярый, мин капчыкларны иске сарайдан Яңа сарайга күчереп куйыйм әле, Шәмсебикә. Тукта әле, Котлыбай. Нигә? Ут бит инде синеке хәзер. Отны син үзеңнең сараеңа капчыкларың янына күчереп куй, әйбәтрәк булыр торыр шунда. Ну, башта син дә, Шәмсебикә, кил әле бер үбим әле үзеңне. Китшәли дивана. Оятсызлар. Дивана, ул бит синең атыңа өйләнә, сиңа түгел. Ничек атыңа? Шулай, Шәмсебикә, мин атсыз тора алмыйм. Без шулай булгачтын хәзер ат та, мин дә аныкы булам инде, вәйт. Ә сезнең өйләнешкәнегезгә документыгыз бармы соң? Загс кәгазегез. Менә мин хәзер Закирҗанга шалтыратам да, әйтәм. Ул кайта да, әтинең арттан гына тибеп чыгара. Рәхмәт, кызым. Яхшы киңәш бирдең әле. Шәмсебикә, синең дөньяга чын хуҗа кирәк булгач, бүген үк ЗАГСка барабыз. Ничек ЗАГСка? Синең бит әниең законный хатының. Хи, без бит аның белән ЗАГСта тормыйбыз. Ничек? Әни чынмы бу? Чын инде, чын. Ничек 60 ел буена шуны чолгап куймадың? Соң, кызым, ул вакытта ЗАГС дигән нәрсәләр юк иде шикелле. Эх, бу ирләр, бөтенесе дә алдакчы, сволочь! Декабрина, син кайтып китәсеңме, юкмы? Декабрина? Менә, менә! Декабрина, син бит минем исемемне дә белмисең! Бар икән, күрәсең. Долгие эчкән нәрсә. 80 яшеңә җитеп, һай, йөзгә җитәсең, кеше көлдермәс иең инде. Чыгып кит минем иске ишек яныннан. Бар, кайт, бар, бар. Бу безнең өй, әнинеке, кирәк булса үзеңне куарбыз. Нишлисез Бар, бар, кайт, сез? чүпрәк. О, бар, Нишлисез кит, сез? бар. Активинна, Бар, кайт. кызым, Котлыбай нишлисез сез? И, сараннар! Шул бер аягы белән кабердә торган картны жәлләп, чак үлешмиләр. Шәмсебикә! Әү! Хатын, ярты сәгатьтән керәм, әзер бул, яме. Ансы ничек була инде? Бәй, матуррак киемнәр ки, бизәнеп җибәр. И, Котлыбай! Оятың юк икән синең! Тфү! И, каян килгән шул хәтле оятлы кеше? Әле картаңны бөтенләй тартып алмаганга рәхмәтеңне әйт. Шәмсебикә! Ник шул хәтле кычкырасың? Бу чынмы? Нәрсәкәй? Сине Котлыбайга кияүгә чыга диләр, дөресме шул? Дөрес, чыгам, Алла бирса. Нигә чыкмаска? Бу башкалар бит синең кебек йоклап йөрмиләр, менә тоткан җирдән сындыралар. Ир дисәң дә ир. Соң без бит сөйләштек, Шәмсебикә. Галинурың үлеп, кырыгы узу белән өйләнешәбез дип. Кичә аның кырыгы булды. Бүген мин менә сиңа килеп ятам. Эй, Сатыбал, бик озак килдең шул, соңладың. Ничек инде соңладың? Сөйләштек бит без. Сөйләштек. Менә бүген үк күчеп киләсеңме миңа? Мин сиңа кияүгә чыгам. Күчәсеңме? Бөтен дөньяңны ташлапмы? Әйе. Ух, юк, бу позор, районда булмаган хәл бу. Нәселебездә юк. Сиңа күчеп килсәм, хатынга кергән дип бөтен район көләчәк. Бу бит позор, үлем. Менә Сатыбал, мин дә сиңа күчәргә. Чөнки Галинурым үләр алдыннан әйтте. Син Шәмсебикәм, диде, бу безнең нигезебез, әби-бабайларыбыздан калган, син аны таратмаска тиеш, диде. Шәмсебикәм, бу нигезне ташлама, малларны таратма, улыбыз яки оныгыбыз кайтканчы шулай сакла, диде. О, ятсыз ул синең Галинурың. Син, Сатыбал, минем Галинурым турында алай димә. Әйтәм, Шәмсебикә, яшь чагында да минем тамак төбеннән Галинурың нахал алып китте. Инде хәзер комачаулап дисәм, Үлгәч. Юк, һаман аяк чала. Әй, рәхмәт инде яхшы сүзеңә. Мин үлгәчтен, тәмуг утында яндыртасың киләмени? Мин моннан бер кая да китмим, мин Котлыбайга чыгам. Кемгә? Котлыбайга? Күршемә. Ул минем өемә дә күчәргә, малларымны да карыйм ди. Үземне дә караячак. Үзеңне дәмени? Әйе. Ник аптырыйсың? Мин карамаслык хатынмыни? Ә миңа нишләргә? Ә син бар, икенче әби эзлә, авылда бит таркалган әбиләр бик күп. Шәмсебикә, син беләсең бит, мин сиңа 20 яшемнән гашыйк булдым. Син дип өйләнмәдем. 60 ел буе иреңнең үлгәнен көттем. Аллага шөкер, Галинурың үлде. Инде өйләнешәбез дигәндә, янә. Әй, бәгырькәем, әллә нишләп шулай бик нык яраттың шул инде. Миңа синнән башка беркем дә кирәкми, аңлыйсыңмы? Әй, аңлыйм инде, аңлыйм, аңламаган кая ул. Менә минем үземнең дә синең белән яшәп карыйсым килә дә бит тә. Менә 60 ел буена яратып йөргәнсең бит инде. Бер мәртәбә дә өйләнмәгән кеше бит әле син. Менә шул Галинурымның васыяте бар бит. Ох! Ул юри эшләгән синең Галинурың. Безне өйләндермәс өчен. Үлгәнсең бит инде. Ят тыныч кына. Юк. Һаман ашка таракан булып төшә. Сатып ал. Син минем Галинурым турында тагын шулай начар сүз әйтсәң, кыскасы, әйттем бетте. Я миңа күчеп киләсең, я анда бара юлың. Шәмсебикә! Бар, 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 кит, бар. Минем вакытым да юк. Хәзер Котлыбай килә әнә. Әзрәк үземне төзәтәсем бар, өсләремә, киемнәремне алыштырасым бар. Бар. 60 ел буе көттем. Хәзер Галинурның үлгәнен, хәзер Котлыбай дисеңме? Юк, бирмим. Үлсәм үләм. Котлыбайга бирмим. Ничек инде бирмисең? Менә шушында басам. Котлыбайны сиңа кертмим. И, җүләр, бар, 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 кайт. Юк инде, 60 ел буе көтеп. Я минеке буласың, я тук каласың. Эй, мескен, синме соң инде ул Котлыбайга каршы торырлык ир? Менә ул бит сине басты, изде. Ярар, яшәүдән туйсаң, тор шунда басып. Минем вакытым юк. Минем кияү килгәнче әзерләнәсем бар. Бар, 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 бар. Хуш! Тукта, тукта дим, Шәмсебикә. Ош, битләндең. Инде нишләргә, ә? Булды дигәндә генә ычкына бит бу. Эт хатын. Ничек тә Котлыбайга бирмәскә, нишләргә сиңа? Бу, сатып алсыйммыни? Әйе, мин. Нәрсә, исәнләшә дә белмисеңмени? Исәнме, исәнме? Нишләп йөрисең алашкан бозау кебек? Менә син өйгә чаккан бозау өйләнәсең дип ишеттем. Дөресме шул? Дөрес, кордаш, өйләнергә. 60 ел буе бер хатын туйдырды бит. Яңа хатын алам, яшел. Ә Балбикәне кая куясың? Соң аны куып чыгарып булмый инде, бәреп үтереп тә булмый. Әйдә, яшәсен иске өйдә. Ничек инде син ике хатын белән яшисең, булып чыгамыни? Ә мин, миңа берәү дә юк. Минем бер хатын да юк. Мин нишлим инде кулыңнан килмәгәч? Бер төн берсендә, икенче төнне икенчесендә дигәндәй. Безнең илдә ике хатын белән яшәү тыелган. Эй, Сатыбал, хәзер бит демократия, хат уннар. Юк. Юк, үтенәм. Өйләнмә Шәмсебикәгә. Үтенәсеңме? Үтенәм, менә тезләнәм. Юк, юк. Сиңа юк дим. Юкмы? Юк, юк. Син беләсеңме кем? Син фашист. Кәрсә? Үз сүзле. Деспот син. Шушы кирелегең белән, шушы холкың белән Балбикәне гомер буе интектердең. Ин ике туган сеңлемне инде килеп минем тормышымны бутарга җыенасыңмы? Юк, килеп чыкмас. Кит әле моннан. Миңа керергә кирәк Шәмсебикәгә. Юк, җибәрмим. Ничек кертмисең? Менә шулай кертмим. Бар, кайт. Бабикәңә. Ә Шәмсебикә минеке. Хәзер синнән сорап торган ди, кая барырга икәнен. Үткәр. Юк дим, үткәрмим. Ах, үткәрмисеңме? Башкортлар китте сугышка, калды Урал күк ятып. Нигә? Бана дошманга бирешмәс. Китәсе, кит әле моннан. Җибәрмим. Җибәр. Җибәрмим. Ай, билем, Алла. Ай, аякны. Паразит, нигә билдә авырттырган бит. Ревматизмны сындырдың бит, алаша. Ярар, кит әле моннан. Тукта дим. Нәрсә? Дуэльга чакырам мин сине. Кайда? Акча бар. Нәрсә белән? Дуэльга гомер буе Котлыбай беренче, гомер буе Котлыбай җиңүче. Җитте сиңа. Үзең генә утыртам. Вакыт җитте. Акча бар. Нәрсә белән? Мылтык белән. Синең үз гомереңә мылтык тотканың бармы соң? Тотмасам тотармын. Бер паразитны гына атып, күреккә басып атарга акылым җитә. Хәзер Алиярдан ике мылтык алып киләм, Аучы Алиярдан. Аның келәтендә 20 мылтык. Атышабыз. Мин синең белән атышмыйм. Ә, куркасыңмы? Дезертир. Юк, курыкмыйм. Шәмсебикә мине үзе сайлады. Бар, кер, кер. Мин барыбер ике мылтык алып киләм. Эй, җүләр! Шәмсебикә! Тукта әле. Аты качмас. Сараен кереп барып чыгыйм әле. Хатын-кыз атка ни кирәк икәнен беләмени, юк. Әни! Әни! Әү, кызы бар. Икегезнең дә паспортларын алып чык әле. Тагын ни уйлап чыгардың инде? Мин сезне ЗАГСка илтәм. Әтием өйдәме, тик аңа әйтмә. Һи, өйләнәсе кеше өйдә ята димени, амандавы? Кара, ишекләре бикле, тәрәзәләрен корганнар. Вот уйнашчылар, ә! Кызым, бәлки кирәкмәс, ә? Ничек кирәкмәс? Ул синнән көлсен, мыскыл итсен дә, без карап торыйкмы? Әй, акбузатны саттырмаска иде, кызым. Үзең дә кешечә яши белмәдең, инде килеп минем тормышыма да челпәрәмә китердең. Соң минмени, ул үзе бит, бер аягы җирдә, икенчесе гүрдә. Син әле кайгырма, без аны беркая да җибәрмибез. Һи, ярый да бит, печать юк дип Шәмсебикәне ташласа. Ташлар? Мин Закирҗан белән сөйләштем. Ирең беләнме? Эй, нинди ирем булсын инде, аның белән аерылганга биш былтыр бит. Шәмсебикәнең улы белән. Күрше авылга килгәннәр, телефон аша таптырдым да. Әтием әниеңнең дөлдөлен тартып алырга маташа, дидем. Ә ул миңа ди, үземә акча кирәк, атны үзем сатам ди, кайтам диде. Ий, Батагансың икән дөньяна. Ну, кызык булачак. Закирҗан кайта да әтиемнең артына тибеп чыгарачак. Эй, кызым, әтиеңне беләсең. Закирҗанны гына тыңлап торыр микән ул? Тыңлар, паспортында өйләнгән дигән пичәт булгач, бу өйдә аның бер хакы да юк. Бөтен мал-мөлке өй Закирҗанныкы. Ий, кызым. Бер-бер җәнҗал купмаса ярый инде. Менә атаң кайтып паспортларны таптыра башласа мин нишләрмен? Ә син берни дә белмисең, әнием. Бөтен гаепне минем өскә ташлый. Ярар. Менә минем йөрәгем бер дә тыныч түгел бит әле. Бер-бер афәт килеп чыкмаса иде. Куркам, куркам, кызым. Бар, тиз генә бар да сельсоветка, тиз генә печәт суктыр да әйләнеп кайт. Югыйсә мин монда бер үзем нишләрмен? Әни, курыкма, мин озак йөрмәмен. Тиз булырмын. Ну, минем үземнең дә эшем бар иде бит. Нинди? Әнием кияүгә чыга. Атаң башы, картайган көнемдә кеше көлдермә, кызым. 80 яшьлек Шәмсебикә кияү дип йөргәндә минем кай җирем ким? Миңа бит әле 58 генә яшь. Кызым, өч тапкыр чыгып аерылдың бит инде. Туймадыңмыни? Соң алар бит барысы да исерек иде, алкаш. Картлык көнемдә бер айнык ир белән яшәп карыйсым килә. Эчмәгәч юньле кеше түгел инде ул. Эй, син эчкән ир белән яшәп карамагач белмисең шул. Эй. Хатыны 2 ел элек үлгән. Балалары үсеп таралышкан. Хәзер бер үзе яши, ялгыз. Тәмәке дә тартмый инде әни. Эй, кем инде ул, кызым, мин беләм аны. Күрше авыл Котдус. Эй, теге бүре Котдус. Инде нинди дә бүре түгел инде, просто Котдус. Бу тирәдә Котдус берәү генә инде, кызым. Бүре Котдус. Эй, кызым, аны бит бик тә саран, Карун диләр, үзе кеше сөймәс җан диләр. Әни, аны бит байлыгыннан көнләшеп шулай сөйлиләр. Һи, алайса. Ярый инде, кызым, ярый. Эшләреңе җайла алай булгачтын. Күпме торсаң да торырсың. Мин монда бер үзем, ялгызым түзәрмен инде. Яра, кызым, бар, бар. Яра, рәхмәт, әни. Сәлам, хатыннар. Эй, минем хатын булмый, мин сиңа. Ну, элеккеге хатыны. Бурычыңны алып килдеңме? Нинди бурыч? Әтиеңне җирләргә кайткач кына иртәгә үк кертәм дип бер ярты алган идең. Әй, куй әле, шул хәтле вакланмасаң, көнең бер якта калмагандыр бит. Нахал! Аракы хәзер 300 тәңкә тора. Ә син малаеңнан бер тиен алимент та түләмәдең. Китер акчаны. Тукта әле, кеше юлдан тын алырга өлгермәгән. Ул ярты миңа кылган этлекләрең өчен булыр. Нинди этлекләрем? Кыланма! Син үзең без аерылганнан соң ике мәртәбә кияүгә чыгып аерылдың. Ә миңа менә 35 ел инде. Өйләнергә ирек бирмисең. Шул этлек түгелме? Өйлән, сине кем тота? Син. Хакимәгә өйләнәм дигән идең. Мине эттән алып, эткә салып, сүгеп, хурлап киттең. Бер. Сәкинәгә өйләнгән җирдә мине жюри эчертеп, исертеп ишек алдына ташлап киттек. Ике. Оксанага йортка кергән идем, коточкыч хат язып җибәрдең. Өч. Мәдинәгә. Җитте, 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 беләсең килсә, мин ул хатыннарны синнән коткардым. Син өйләнеп яши ала торган адәммени, яшә ялгыз. Ох, деспот! Кая ул картташың? Әллә мине алдап. Башта бурычыңны бир. Нинди бурыч? Минем бер тиенем дә юк. Хәерче. Хәчтерүш. Әгәр син чын ир булсаң, малаеңның туган көненә берәр бүләк алып килер идең. Кырыкка җиткән ир картайган атасыннан бүләк сорамас бит. Хәчтерүш син. Син онытма, без инде 35 ел ир белән хатын түгел. Бу сүзләрең өчен мин сине судка бирәм. Бар, бар, бир, хайван, эт, хәерче, мескен. Беләсең килсә, мин хәзер районда иң бай ир. Әни кияүгә китә, менә бу өй миңа кала, аның хакы 1,5 миллион. Районда кооператив квартира алам, машина, тагын. Тагын, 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 саташма! Бу 1,5 миллионлык өйнең сиңа бер тиене дә эләкмәячәк. Нигә эләкмәсен? Котлыбайның әниемнең өендә бер хаты да юк. Ә ул әниеңә өйләнә. Нәрсә эшли? Хатынлыкка ала, колак. Әллә Балбикә апа үлдеме? Авызыңнан җил алсын. Әтием ике хатын белән яшәмәкче. Вот шайтан, вот деспот, а. Монда кешегә бер хатын да юк. Ә ул ике хатын белән тормакчы. Төрмәдә утыртырга кирәк аны. Уйнашчыны. Тукта әле син, тынычлан. Әйдә, кил утыр, мин сиңа аңлатам. Әтием санаторийга киткәч, мин аның атын саттым да, икебезнең уртак улыбызга мотоцикл алдым. Менә санаторийга кайткач, әти белде дә атның юк икәнен. Ой, ачуланды. Ой, тузды. Шуңа хәзер Дөлделне алыр өчен синең әниеңә өйләнә. Нәрсә эшли? Өйләнә? Әйе шул. Дөлделне сата? Дөньяны да син генә бутагансың икән. Эй, туктале. Син иң башта Дөлделне сат. Әтиемә бит аңа аттан башка монда бер нәрсә дә кирәк түгел. Сатам, атсыз калдырам мин аны. Мин үзем дә шундый уй белән кайткан идем. Ул бит мине менә мондый бәләкәй чактан ук кыерсыта иде. Хайван. Бер вакытны бакчагызда кыяр урлагы кергәчтен эләктереп алды малай тагын. Тагын колакта менә фашист ул, һаман сызлый менә. Бик әйбәт иткән, урлашмаска иде. Безнең дөньяны да шул гына бутады. Синең эт кебек эчүеңә дә әтием гаеплемени инде? Мин элек чак кына эчә идем. Авылдагы һәркем кебек. Бер вакытны исереп кайткач, тагын эләктерде шул атам. Тагын колакка. Фашист ул. Менә шуннан соң мин ачуымнан ныграк эчә башладым. Ә синең әниең мине тупас дип, ялкау дип. Октябрина, әйдә шуларга үч итеп яңадан кавышабыз. Соңладым, кадерлем. Мин кияүгә чыгам. Кияүгә чыгам? Сине кем алсын? Син алкаш түгел инде, искиткеч шәп кеше ала. Эчми, тартмый, өе бар, ике аты бар. Кем инде ул? Өч сыеры, машинасы. Кем димен? 30 умартасы. Ә, белдем. Бүре Котдус. Бүре түгел, Котдус Ибраевич. Аңарда шул бүредән башка Ибраевич юк. Ул бит инде 2 ел хатын таба алмый интегә. Сине тапкан икән. Ай-һай-һай. Аңа беләсе килсә, кияүгә чыгарга теләүчеләр менә монда. Ә ул апаңны сайлады. Апаңны! Ахмак! 60-ка җиткәнсең, һаман акыл кермәгән. Ул бит тупас, саран, кары, ул бит чәйнегә салган һәрбер шикәрне хәтта санап барачак. Ой-ой, үзеңә хәзер бер кеше дә калмагач, көнчелегеңнән шартлыйсыңмы? Миңа чыгарга теләүчеләр миллион. Әле мине күрше авылга нәрсәгә барды дип уйлыйсың? Оппа! Нигә бардың күрше авылга? Юк, бернигә дә бармадым, болай гына. Тукта. Сөйлә, ник бардың ул авылга? Юк, бармады, болай гына. Әле әтиең кайда? Уйнап Уйнашчы, өйләнергә йөрисеңдер әле. Хакмы шул сүз, ә? Шулаймы? Алла, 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 юк, юк, өйләнмим, юк. Алла, әйе, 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 әйтәм, әйтәм, өйләнәм, өйләнәм, өйләнәм. Кемгә? Юк, әйтмим, тагын мине барып, хурлап, сөйләп кайтыр идем бугай, әйтмим. Алла, алла, әйтәм, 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 әйтәм. Саҗидә, Саҗидә, Саҗидә. Ә, шулай диген. Ашханәдә эшләгән Саҗидәме? Әйе лә инде, нигә тотасыз да шул колакка ябышасыз? Өтеп чыгарасыз бит инде, ә? Өстәл соң, яшермә. Саҗидә, теге чалыш күзне. Бернинди чалыш түгел, нормальный аның күзе. Камыт таяк. Һәрхәлдә синекеннән төзерәк. Бөкре! Булды, җитте диме? Атаң койды. Җүләр! Ул бит алты иргә барды. Алтысы да бер-бер артлы үлде. Үлде? Син жюри алдыйсың, көнләшүеңнән алдыйсың. Кирәгең бар иде. Бар, өйлән, тик кәфенлек әзерлә. Ярты елдан күмәрбез, Алла боерса. Җитте димә. Әтиең кайда? Ананың кочагында. Нәрсә? Ул сездә яши хәзер. Әнә, тәрәзәләре корганнар, ишекләре бикле. Медовый месяц. Ох, үтерәм, ачыгыз! Ачыгыз, үтерәм! Бей, улым кайткан икән бит. Әни, сиңа оят түгелме? Көпә-көндез! Нәрсә булган? Кем белә бикләнеп ятасың анда? Ни сөйлисең, улым, авызыңнан җил алсын. Кыланма, әтием шунда бит. Ну, Октябрина, ни сөйләгәнеңне белмисең. Анда беркем дә юк. Димәк, яшергән? Син минем әниемне үзеңнең уйнашчы атаң белән бәйләмә, яме? Бар, бар, өйсез калгач аңларсың әле. Эй, мин аңа нәрсә эшләгән соң әле? Эй, куйсана. Улым, хәлләрең ничек? Кайчан кайттың? Син нәрсә, әни? Кияүгә чыгарга йөрисең, что ли? Чыгам инде аптырагачтын. Менә син бит кайтып менә бу өйдә торырга риза түгел. Әни, куй әле. Бер мәртәбә яшәп карадым инде мин. Үзем дә ышанмадым, хатыным да ышанмадым. Башкача гомеремдә дә монда кайтасым юк. Менә шул-шул. Ә менә мин бер ялгызым шушы нигезне ничек иттереп саклыйм да, бөтен дөньяны ничек иттереп алып барыйм? Пычагымамы сиңа, әни, нигез? Өйне дә, балны да сатабыз. Ни сөйлисең син, улым? Бу бит элек-электән ата-бабаларыбыздан калган нигез. Аны алар улларына калдырганнар. Ә син сатабыз дисәң, сату юк, улым. Менә ул бит синең әтиеңнең васыяте. Бу минем генә теләк түгел, ә мәрхүмнең васыятен бозарга ярамый, улым. Әкият сөйләмә инде әле. Гомер буе фатирсыз интектем, тулай торакта яшәдем. Менә хәзер районда кооператив квартирга чиратым җитте. Миңа акча кирәк әле. Иң элек атны сатабыз. Улым, миндә акча юк. Атны да сатмыйбыз. Миңа әни беренче взносы түләргә акча кирәк. Атны сатабыз, әйттем, бетте. Өйгә хәзер мин хуҗа. Котлыбайны атсыз калдырам. Дөлдөл минеке. Моңа ышанып та булмый. Сарай моны бетерә бит. Эй, кунаклар да бар икән әле. Димәк, Дөлдөл синеке? Әйе. Улым. Әни. Кирҗан, тукта инде. Әни, тик тор. Бәлкем бөтен дөнья да синекедер. Закирҗан, энем, әниеңә дөньяны алып баруы ай-яй авыр. Печәнне чабарга кирәк, кышка әзерләнергә кирәк. Син, карт шайтан, боргалама, турысын әйт. Турысынмы? Без әниең белән өйләнешергә булдык. Ә син беләсеңме соң, совет власте ике хатын белән торган кешене нишләтә? Эй, хәзер совет власте юк бит инде. Ат кирәк булдымы сиңа? Менә сиңа дөлдөл. Атны сатам мин бүген. И, улым. дигәч сатам, атсыз калдырам. Синнән сорап торган да генә монда. Хәзер бу дөньяга мин хуҗа, ат сатылмый. Хуҗа? Әйе. Атны сатам, кешесе сөйләшенгән, көтеп тора, хакы 150 мең. И, улым, Закирҗан. Әни тик тор булды. Хәзер менә әйтсен ул, өйләнәме, юкмы? Закирҗан улым, ашыкма. Хәзер монда мин хуҗа, ат сатылмый. Хуҗа! Ә әнигә өйләнәм дигән документың бармы соң? Булыр. Шәмсебикә, Әү. китер паспортыңны, ЗАГСка барабыз. Ә ник килмисең? Әй, улым, миңа бит бабай кирәк. Мал котлабай, тот! Кит әле моннан! Дуэл! Кит әле моннан! Вакытым юк. ЗАГСка. Курка, бизикти! О, Сакит! Лан улым, кайттың менә, исәнме саумы? Исәнме? Нигә әниемне үзеңә алып кайтып китеп тормыйсың? Менә Котлыбайны атып үтерәм дә, алып кайтып китәм үземә. Кая алып китте ул паспортларны? Силсәвиткә. Ну, барсам бит чүпрәк. Бабам кия. Шәмсебикә, китер паспортны. Әни бирмисең. Шәмсебикә, Мә, тот. Кит әле моннан! Нишлисез? Нишлисез? Тот, Дуэл, атышабыз! Тү, Мәхмүт. Кайтканмы икән, алдыңмы паспортыңны? Сорап торган була, бичура. Нигә? Минмени? Синең кызың бит, ул синең бердәнберең. Кит әле моннан. Эй, алай күренмәгәч, әйдә соң, аерылышыйк, чынлап та. Ярар, аерышырбыз, тик бел шуны, өй минеке, теләсәң кая чыгып кит. Ярый, син атларыңны һәрвакыт миннән кадерлерәк күрдең, ат ярата идең. Мин дә моны аңладым. Тик бу юлы китәм. Китәм! Ярый, бар. Так, Шәмсебикә, әй, тукта әле. Иң мөһиме хәзер Дөлдөл. Югыйсә Шәмсебикәнең көчеге саташак аны. Дөлдөлне яшерергә кирәк. Дөлдөл кайсы тирәдә йөри икән? Эй, улым, ничек кулың барыр синең ул дөлдөлне сатырга, әтиеңнең истәлеге бит ул. Әни җитте инде. Сатам дигәч, сатам. Атма, атма! Эй, улым, ана бит Сатыбал абыең да сатма, сатма ди. Саташып ята ул, атма ди. Әни, ат кайда микән? Улым, кайда булсын инде, яланда китүең шушы булдымыни инде? Әни, булды, җитте инде. Сатам дигәч, сатам. Бер сәгатьтән күрше авылга барып кайтам, бер сәгатьтән кайтабыз, хатын алып кайтам, өйләнәм мин әни. Кемгә? Саҗидәгә. Нинди Саҗидә? Ашханәдә эшләгән инде. Соң, улым, аның бит әнисе бик усал. Мин әнисенә өйләнмим бит, Саҗидәгә өйләнәм. Соң, улым, аның әнисе нинди, кызы да шундый була инде. Патша кызын алсам да, әни, башкача монда кайтмаячакмын. Улым, өйләнмә. Ана, үзебезнең Октябриныбызны ал, үзе акыллы, үзе тырыш. Кит әле. Аждаһа бит ул! Улым, менә өйләнешегез дә, шушы өйгә кайтып бергәләшеп торыгыз. Әни җитте диме? Бер сәгатьтән. Кайтабыз, аш әзерләп тор. Булды. Әйттем, бетте, китте. Җүләрләр, җүләрләр. Октябринасы Котдуска чыгам дип йөри, монысы менә шул Октябринага өйләнмәсә, менә бу өйгә кайтып тормаячак инде ул. Хәзер ничек итсәм итим, Октябринаны Котдуска бирмәскә кирәк, Закирҗанны Саҗидәгә өйләндермәскә кирәк. Тукта әле, иманым камил, Октябрина ул ничек итсә итәр, Закирҗанны Саҗидәгә өйләндермәс, ансына мин катышмасам да була, ул аны берәр әйбер эшләтер. Ә менә ничек иттереп Октябринаны Котдустан аерырга? Тукта әле, тукта, уйлыйм әле. Хәзер Котдуска барам да Октябринаны үтергәнче яманлыйм. Ул ялкау дим, ул усал дим. Тагын нинди начар сүзләр бар әле? Ул эчә дим, ул гуләйт итә дип. Менә шуннан соң Котдус аны өенә ике аягының берсен дә атлатып кертмәячәк. Киттем әле мин. Ә туктале. Атны, атны нишләтергә соң әле? Закирҗан сата бит атны! Сата! Бу Котлыбай нәрсә эшләп йоклап ята микән? Котлыбай! Котлыбай дим! Балбикә, ахирәткәем! Бабаебыз өйдәме? Кая киткәнен белмисеңмени? Э, ярар алайса, тукта әле. Мин Котдуска барыйм, аннан соң Котлыбайны эзләрмен. Хәзер ничек тә Закирҗанны Саҗидәсенә өйләндермәскә кирәк. Әллә өйдә юк инде, Саҗидәсенә китте микәнни? Ох! Ай, котны алдың! Әллә йоклап ята инде ишәк? Әни! Ни булды, кызым? Болар кая? Әй, мин кайдан белим? Тукта әле. Бардыңмы, күрдеңме, Котдусны сөйләштеңме? Бардым, күрдем, сөйләштек, өйләнешәбез, тик әни соңыннан сөйләрмен аларны, яме? Әй, кызым, мине әтиең өйдән куа бит. Әйберләреңне ал да чыгып кит, ди. Менә хәзер әйберләремне җыештырам да, сиңа барам, кызым. Бер генә почмак табылыр әле миңа. Аның сине куарга хакы юк. Өйләнә икән Шәмсебикә, шунда яшәсен. Эй, кызым, әтиеңә каршы килеп буламыни? Ул ни әйтсә шул инде. Әни, ни бит, Котдус үзе миңа күчеп килә. Аның өендә шәһәрдән кайткан кызы белән кияве кала. Килсен, кызым, килсен. Ә син, әнием минем, юаш кына, сиңа каршы бер сүз дә әйтмәс диярсең. Әйттем инде, әни, әйттем. Ну, ул ни бит, Ни? ни, өйдә чит кеше булганын яратмыйм, ди. Минекеләр дә килмәс, синекеләр дә килмәсен, ди. Кирәк булса, үзебез барып күрербез, ди. Ә, ярый. Син, әни, ачуланма. Мин аның белән сөйләшермен. Ул үзе әйбәт кеше, аңлар әле. Сине генә китерер безгә. Кызым. Ярар. Бер-берегезне аңлап, килешеп кенә яшәгез инде. Ә мин үзем, бер дә булмаса, Ташкентка китәрмен, сеңлемә. Аның балалары күп тә бит. Миңа бер генә почмак басарга табылыр әле. Әни, беркая да китмисең. Үзең куабыз аны. Кайда әле ул? Каян белим? Кая китеп олакканнардыр, Закирҗан! Өйләнеп йөридер әле уйнашып. Мин моны болай гына калдырмыйм әле. Ярый, әни, эшем бар минем, китәм, яме. Тукта әле, кызым, киявең кайчан күчеп килә соң? Соң, әни, соңыннан, соңыннан, ашыгам, вакытым юк. Тукта әле! Әй! Тукта, атам! Ой, Аллам, берәрсенә инфаркт ясый инде бу, уят әле шуны! Әй, тукта әле, бер генә кичкә сиңа ба... Әй, китте, ишетмәде. Я, Ходаем! Әй, язмыш! 60 ел элек шушында килен булып төшкән идем. Бүген килеп куылып китәрмен дип кемнәр уйлаган? Үзем гаепле, үзем. Саттырмаска иде атны. Сатма. Әтиең ачуланыр, дип әйтеп карадым да бит. Тыңламады. Тыңламады. Әй, бәхетсез булдым. Әй, Ходаем, өнендә дә бәхет күрмәде. Төшендә кайгырмасын әле, уятыйм әле. Тор әле, сатып ал, тор әле. Кая ул? Кая? Эй, төзәмә миңа мылтыгыңны. Котлыбай кая дим? Каян белим мин аны, тукта әле дим. Гомереңне йоклап үткәрәсең бит инде. Эй, утырып кына торган идем, йоклап киткәнмен. Әйе, акчасы кеше шулай йоклап ятамыни? Кая соң ул? Каян белим? Аерылышабыз без аның белән. Дөрес эшлисең, Балбикә. Эт көненә калсын, ташлап кит син аны. Ашыксын, керергә батсын, бетләп бетсен. Гомер буе сиңа рәхәт тормыш күрсәтмәде. Эй, яшь чагында өйләнешкән булсак, Балбикә, мин сиңа бит гашыйк булып йөргән идем. Эй, китәр ни сөйлисең син? Безнең бит әтиләр бер туган иде. Менә шул әтиләр бер туган булып, якынаерга ирек бирмәде дә инде сиңа, Балбикә. Аннан соң һәр суккан шушы очрады. Кем ул? Кем булсын инде, Шәмсебикә. Шуңа якынаерга гына дип йөри идем. Теге Валиянур нахал борын төбеннән алды да китте, өйрәнеп куйды. Шуннан бирле мин беркемгә якыная алмадым шул. Үтте гомер ялгызым, үтте. Заяга. Синең кыт ичмасам балаларың бар. Ишәк сыман булса да ирең бар. Ә минем гомер буе ялгыз, гомер буе Шәмсебикә дип ялгызым картайдым. Үтте, заяга гомерләр үтте. Шулай, үтте, үтте гомер заяга. Мин дә Котлыбай дип, балалар дип яшәдем. Алар миңа бер рәхмәт сүзләре дә әйтмәде. Эй, язмыш диген. Инде килеп, Котлыбай мине бүген өйдән куа. Ничек инде куа? Вот нахал! Имамын укытам мин аны. Җылама, Балбикә. Җылама. Так, нәрсә бу? Ай, Алла, Ходаем, Котлыбай! Мин сездән сорыйм, нишләп утырасың монда көпә көндез? Котлыбай! Кайттыңмы диде. Кайттым. Патшабыз. Син бит көпә көндез минем хатынны кочаклап утырасың. Кочакласын. Кочакласын, бу бит. Кеше. Туктагыз. Ат түгел сиңа. Хатын. Атның ни икәнен белгән кеше сыман сөйләшеп торган буласың. Ул бит минем ак кузагымны үтергән. Менә мин синең янында торам, әчелдә ут яна. Котлыбай, сатып ал. Сатып ал. Аңгүлдә читкәрәк китеп тор, каны чәчрәмәсен. Ходаем, нишлисең син? Бар, бар бит. Мулла шакка. Кабер казытыннан каз. Акча Котлыбай! Каберең калынсыннар, мулласы кирәкми, сине ярсынсыз гына күмәбез. Нишлисең? Балбикә, кәбирәләрдә. Ходаем, Котлыбай, чукынышып кына китегез инде. Ничек аталар моны? Дәшмәле! Соң. мылтык тоткан юк бит. Нова! Көл, көл! Иманыңны укытып менә әле менә. Дөньяда бер паразитны киметкәннән әллә ни булмас. Ашыгып атма. Тагын нинди үтенечең бар? Соң, минем күзләрдән начар күрә, өч метрдан артык атышмабыз, өч метр булыр ала. Бәлки, күкрәккә күкрәк терәшеп атышырбыз. Ой, алай булса бигрәк тә әйбәт, атшын, читкә китми пуля. Тукта әле, сөйлә яхшылап. Саҗидәгә минем турында тагын ниләр сөйләп кайтты? Башта үзеңнең әниеңнән сора, Котдуска минем хакта нәрсә чәйнәде икән? Сатылган абый, нишлисез сез? Тик тотма күк нидән мылтыктан куркырылган бит. Менә, кызым, әтиеңне атып үтерәм дә, сине җәтим калдырам инде. Үпкәләмә. Закирҗан, нәрсә карап торасың? Туктат әле шуларны! Хәзер туктатам. Ат кайда? Кирәк урында. Менә сиңа ат. Уф! Нәселегез белән эт сез. Бирегез мылтыкны! Юк. Әптем үзенә кызым, кит, кит, читкәрәк китеп тор. Төзәлә, атыла бит. Закирҗан, нәрсә карап торасың инде? Әй, аларга күптән үлешергә вакыт инде. Ә ни кирәк кайда? Хәмер казарга кирәк монда. Кем үлде, улым? Котлыбай карт. Соң әле бая белән генә исән иде бит, ни булды? Мин синең үзеңә ясин укырга торам әле. Әй, үләт кыргырлары! Сез тагын нәрсә эшләргә җыендыгыз? Атышабыз. Кил әле монда, карт кәҗә. Нәрсә булды тагын? Ни бар? Котдуска минем турыда ни сөйләдең, ә? Сөйләдем шул, сөйләдем. Бардым да, ул ялкау дидем, ул усал дидем, ул эчә, ул бүләк итә дидем. Шуннан нишләтерсең? Гайбәтче! Кайчан күрдең минем эчкәнемне? Кем белән гулять иттем мин? Эчмәсәң ни, гулять итмәсәң, Котдус белми бит аны. Нигә шулай күрәлмисең син мине? Ник кысыласың син минем тормышыма? Син Котдуска кияүгә чыкмасын дип. Ни хакың бар инде минем тормышыма кысылырга? Нәрсә эшләдем мин сиңа? Ичмасам, картлык көнемдә минем ишмәгән ир белән яшәргә хакым бармы, юкмы? Ник шулай бәхетсез соң мин, ә? Әй, Октябрина, кызым, мин бит боларның бөтенесен синең өчен эшләдем. Син Котдус белән барып бәхетле булмас идең. Ул үзе саран, Үзе кеше сөйми. Менә минем ичмасам Закирҗаным, менә сез бит бер-берегез өчен яратылган. Өйләнешегез, менә шушы өйгә кайтып бергәләп торыгыз. Кирәге бар иде алкашыңның. Ай-яй. Эй, аждаһа! Ай! Аттыңмы? Аттым! О! Әти! О! Әти! Ни булды? Котлыбай! Ой, Котлыбай! Яшәле! Соң менә шунда гына баскаем, атты да җибәрде. Закирҗан, врач чакырырга кирәк. Кирәкми! Вакытым җиткәндер. Котлыбай, кем атты? Кайсы җиренә тиде, Котлыбай? Эй, Балбикә, явыз булганмын. Исән булсам, сиңа үзем чәй ясап эчерттерием. Шәмсебикә! Әй, Котлыбай! Сатып ал, син дә бире кил. Мин бит Ярый, сез өйләнешегез. Закирҗан энем, Әү, Котлыбай. сине дә рәнҗеткән вакытларым күп булгандыр, үпкәләмә. Юк, үпкәләмим. Дөлдөл югарышта Сәгыйтьнең сараенда, тик син аны сатма. Сатмыйм, Котлыбай, сатмыйм. Октябрина кызым. Әү, әтием. Эй, син бит минем иң яраткан кызым, бөтен үземә ошагансың инде, бөтен холкың белән. Мин санаторийга киткәндә, райсоветка кереп, сиңа пенсия яшәттем, тиздән пенсия ала башларсың. Эй, әти, әтекәем минем. Ах, Ай, Үлде! Ой, үлде, Котлыбай, үлде! Тол калдым! Эх, әгәр дә җөрәгенә тимәгән булса, бәлкем исән дә булган булыр иде. Туктале! Бей моның җөрәгенә тимәгән бит. И, улым Закирҗан, шуны карап торыр вакытмыни, кабер казытырга кирәк Әни, тизрәк. туктале, бей. Пуля тигән тишеге юк бит. Яхшылабрак карале. Юк инде, пуляның тишеге юк. Әй, ничек юк? Яхшылабрак караны булырга тиеш. Юк, исән, исән. Исән, Котлыбай, исән. Котлыбай исән. Рәис, син ничек аттың? Бәй менә син ничек кордың? Мин дә шулай кордым, шулай аттым. Әллә ядрә салмадың? Ансын да саласы идеме? Эй, Та калган бит. Яшәвен дә кеше яшәмәдең, кешечә ата да белмәдең. Исән, Котлыбай исән. Туктагыз! Җәмәгать, бая әйткән сүзләр берсе дә дөрес түгел, ялгыш әйтелгән. Кит әле моннан. Ничек ялгыш? Миңа пенсия эшләтмәдеңмени? Ә, Октябрина, сельсовет председателен очраткан идем, тәүге пенсияң кайткан, кереп алырга кушты. Эй, чынмы бу, Закирҗан? Алла кысып үтерәсең бит инде. Түз, сине бит инде 35 ел кочаклаганым юк. Эй, балалар, менә өйләнешегез дә шушы өйгә кайтып бергәләшеп торыгыз. Синең беләнме? Ә мин Сатыбалга күчәм. Менә. Закирҗан улым, рәхмәт сиңа. Туктагыз әле, беркем дә беркая да күчми. Нигә монда хуҗа булдыгыз? Атышабыз әйдә. Юк, хәзер атышмыйбыз. Бетте, Шәмсебикә минеке. Менә сиңа ат, менә сиңа Шәмсебикә. Аңладыңмы? Булды, җитте. Сине 35 ел тыңладык, хәзер монда мин хуҗа. Октябрина белән өйләнешәбез һәм шушы йортта яшәячәкбез. Аллаһы бирса. Күпме көттем шушы сүзләреңне. Эй, улым, әйтсә дә әйтә инде менә. Юк, бернинди дә юк. Атышабыз булгач атышабыз. Атышмыйбыз. Атышмыйсың, бир әле мылтыкны. Әни, кая җыендың? Ташкентка сеңлемә китәм. Ничек? Инде килеп, Әти, бу җирләрне дә, сезне дә күрәлмәм, бәхил булыгыз, китәм. Китәрсең. Ләкин мине күргәч, бир әле монда мылтыкны. Бәхил булыгыз. Атма! Ой, ой, Атма! атма! Ой, Ходаем. Балбикә. Октябрина кызым, нәрсә карап ятасың? Үлмәгәнсең бит. Шулай бугай шул, бер җиремә дә тимәгән шул, Закирҗан. Мин дә исән бугай. Әллә, әллә мин дә исән инде. Сатыбал, сатыбал дим, син исәнме? Эй, мин үлеп теге дөньяда дип торам үземне. Балбикә. Әни, Эй, Балбикә. әйе, Кичер җүләр картыңны. Балбикә. Акбүз ат кайта, Акбүз атның тояк тавышлары ишетелә. Акбүз ат кайта. Качып кайткан. Эй, Бала. Акбүз атып качып кайткан бит карчык. Ярар, мин китәм инде. Мин сине беркая да җибәрмим. Бер шартым бар, Котлыбай. Я әйтеп кара. Җитәр, картайдым. Атны Закирҗан кияү караячак. Син шуңа ризамы? Риза, иң мөһиме, Акбүз атыбыз исән һәм без бергә. Без бергә! Акбүз атым.